Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телим. Җәйнең соңгы аенда ваклый башладык. Бүген 2 август, чәршәмбе. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле икән? Шуларның берничәсен карап үтик. 2 август Россияда һава десант гаскәрләре көне билгеләп үтелә. Десантчыларны нинди генә эпитетлар белән атамыйлар. Мәсәлән, канатлы пехота, зәңгәр беретлылар. Ләкин ни генә булмасын, бу бәйрәм ватанга күп еллык батырларча хезмәт итү һәм хәрби бурычны фидакар үтәү символы булып тора. Шулай ук бүген почта тартмасының туган көне 1858 елның 2 августында Лондон шәһәрендә почта тартмаларын урнаштыруга багышлап беренче тапкыр бәйрәм үткәрәләр. Ә менә Россиядә почта тартмаларын инде 1848 елда ук урнаштырган булалар. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның бүгенге кунагы белән таныштырганда, шәһәр белән авыл арасында йөрүче Зәринә дисәм, күпләрегез Зәринә Хәсән турында сүз барганын аңлап алыр дип уйлыйм. Социаль челтәрләрдә гап-гади авыл кызы тормышын күрсәтеп, шәһәргә баргач чын артист күрешен күрсәтеп баручы гаҗәеп талантлы, чибәр, тырыш һәм үҗәт, бик күп санлы конкурс фестивальләр лауреаты, моңаста блогер дип тә әйтер идем әле мин аны, Зәринә Хәсән бүген бездә кунакта. Зәринә, хәерле көн. Хәерле көн, Айзилә, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бик шатбыз сине студиябызда күрергә. Зәринә, Балык Бистәсе районы, Тәберде Чаллысы авылы ничек, ни хәлләрдә яшәп ята анда синнән башка? Авыл гөрли, минсез дә, минем белән дә дигәндәй, Аллага шөкер кайтып китеп йөрибез. Ара ерак түгел, әле менә сезнең тапшырудан соң кабат кайтып китәчәкмен. Шуңа күрә авыл инде ул һәр вакытта кешеләре булганда гөрләп тора. Әйе. Ни дисәң дә бу авылга нәкъ менә син популярлык китердек дисәк тә була, чөнки хәзер инде ул авылның һәр урамын, һәр капкасын, һәр тыкрыгын без беләбез һәм инде Илмира Шәрифуллина сүзләренә Фәрит Хатипов киенә иҗат ителгән шәһәр белән авыл арасы җыры да нәкъ менә шуңа атап язылган кебек. Менә бу җырның сиңа туры килеп торуына һәм инде популярлык китерәсенә ышандыңмы? Дөресен генә әйткәндә, әле башыннан башлаганда дип әйтик, җырны эшли башлаганда ышанмадым да. Гомумән ул минем җыр кебек тә түгел иде. Ул 1 ел буе миндә ятты, мин аны эшләтмәдем. Һәм аннан соң ничектер кинәт кенә уйлап куйдым да мин әйтәм, миндә бит инде авыл баласы, чынлап та атна саен шәһәр белән авыл арасында йөрибез, эшләп карыйм әле дидем. Ул менә миңа гына түгел, минем кебек авыл балаларына шундый туры килде ул җыр, теге актуаль җыр дип әйтсәм дә була. Һәм шу үзеннән үзе ниндидер популярлык казанды дип әйтә алам инде. Әйе, хәзер менә без күзәтәбез социаль челтәрләрдән һәрвакыт яшьләр авылга кайткан вакытта нәкъ менә шушы җырны кушып куялар да кушылып, кычкырып, җырлап кайталар, әйме? Һәм менә без дә бүген иртәбезне шушы җыр белән башлыйк әле, нәкъ менә әлеге җырның матур клипын тамашачыларыбызга тәкъдим итик. Башладык без бүгенге иртәбезне, безнең бүген кунагыбыз Зәринә Хәсән. Чынлап та менә бу клиптагыча инде җәй көне бер дә эшлисе килми инде ул Зәринә, тизрәк авылга кайтасы килә, туган йортка, әти-әни янына. Һәм менә без тиз генә синең балачак елларыңа да йөгереп кенә кайтып килик әле. Гомумән җыр моңа мәхәббәт синең ул Аллаһтан бирелгән сәләтме яисә тырышлык нәтиҗәсе микән? Ничек уйлыйсың? Монда әлбәттә икесе дә бар. Ул теге берникадәр табигый сәләтсез, гомумән тырышлык белән генә алга китеп булмыйдыр дип уйлыйм мин. Чынлап та ул инде булган. Теге җыр теләге дигәндә, җырлау теләге, ниндидер моң дип әйтәме соң инде шулай бит. Шуңа күрә аны менә үз вакытында күреп алып, балалар бакчасында, әле аңынчы минем әнием дигәндәй, шуңа күрә монда инде икесе дә бар. Әлбәттә башта ул балачакта бары тик сәләт кенә булгандыр. Аннан соң инде төпле акыл керә башлагачтан укырга китүләр, булар бит инде барсы да менә ниндидер теләк белән, тырышлык белән эшләнә. Икесе дә бар әлбәттә. Һәм менә җырчы булу бердән бер теләгем, бөтен максатларым, бөтен омтылышым шуңа бәйле дип әйткәнсең син бер интервьюда. Менә хәзерге вакытта чынлап та җырчы булдым дип үзеңә билге һәм ниндидер нәтиҗә ясый аласыңмы?
Әйе, хәзер инде мин берникадәр үземә нәтиҗәдә ниндидер үземә мактау грамотасы да бирә алам, чөнки берникадәр күбесенчә нәтиҗәләргә, максатларга ирештем дип әйтә алам. Менә нәкъ шушы иҗат юлы буенча. Бу минем чынлап та иң зур хыялларымның берсе. Мин ниндидер яра җырчы булмаса, менә табиб булырым дигән андый берничә төр дип әйтим, алай хыялларым юк иде. Бары тик җырчы гына булу. Бары тик җырчы гына булу һәм мин элек бит инде безнең теге ничек дип әйтим, әти-әниләрдә туганнар, якыннар, алар бары бер җырчыны ниндидер профессия итеп күрмиләр. Минем өчен ул инде яшь вакыттан дип әйтик, бала чактан ук ул минем өчен ничек ул профессия була алмый дип гел мин баш вата идем. Менә ул минем хәзер профессиядә, хоббида һәм гомумән минем тормышымның бер зур өлеше. Яшәү рәвеше дип әйтсәк тә була. Яшәү рәвеше, әйе. Менә безнең студиябызга бик күп күренекле шәхесләр килә, Зарина. Һәм аларга сорау бирәсең, кемне тыңлап үстегез, нинди җырлар тыңладыгыз сез дип әйтәм, һәр вакытта айналар. Илһам Абышакиров, Әлфия Бавзалова кебек артистларны әйтәләр. Ә менә синең өчен кем булды андый, менә шулай җырчылыкка кертеп җибәргән берәр остаз яки артист булдымы тормышында? Әлбәттә булдылар. Минем өчен беренчедән инде ассызыклап үтәсем килә үзебезнең якташыбызны, хәтта авылдашым Илдус Низамовны. Ул композитор да, ул салаватта да, менә синтезаторда уйнап торган кешеләрнең берсе, бик акыллы, инструменталист дип әйтик. Менә ул беренче миңа шундый киңәш бергән иде: сиңа музыка буенча барырга кирәк, профессионал яктан эшләргә кирәк дип. Инде икенчесе, мин бик ярата идем Зөһрә Сахабиеваны. Һәм беләсез, менә ничек тормыштыр инде теге, без аның белән 9нчы сыйныфта, мин менә нәрсә эшләргә белмәгән вакытта, Казанга китәргәме, юкмы дигән вакытта без аның белән күрештек ялгыш кына. Ул безнең районга кайтты һәм әлбәттә ул да бер сүзсез: Зарина, сиңа шөгыльләнергә кирәк, бар музыкаль колледжга дигәчтән инде мин бер сүзсез теге борчуларсыз. Зөһрә апа үзе хәер фатихасын биргәчтен инде әлбәттә син уйлап та тормадым. Хәер фатихасын биргәчтен әлбәттә мин барырга булдым. Мин Хайдар Бигичев репертуарында яратам, Зөһрә апаның репертуарында яратам һәм хәзерге көнгә хәтле мин аларны тыңлыйм әлбәттә. Әйе, менә репертуарга килгәндә, чынлап та синең репертуарың искиткеч бай һәм менә артистлар белән дә сөйләшкәндә гел әйтәләр, сине гел үрнәк итеп китерәләр. Заринәнең әйяның репертуары бай иде һәм син менә шул теге тырышлыгың белән дә һәрбер җыр өстендә шул кадәр теге диккать белән эшлисең дип шундый фикерләрдә ишеткәнем бар минем, Зарина. Әйе. Ни өчен дигәндә, менә синең без инде карасак, лирик, солмак җырлар, классик, халыкчан җырлар һәм шул ук вакытта менә без тыңлап беткән шундый дәртле, тиз генә җырлана торган эстрада җырлары да бар. Шулай да менә үзеңә кайсы якынрак? Һәр җырланган җырым да якын инде, Айзилә. Дөресен әйткәндә, башта мин гел әйтә идем, лирик җырлар, менә мәсәлән шул ук шәһәр белән авыл арасында, ул бит минем үзем турында. Хәзер мин чынлап та, әгәр дә берничә ел элек мин ничектер җырларга бик мөһим карамасам дип әйтик, шулай бит, миңа теге ошады да, мин алам да. Аннан соң миңа ошамый. Хәзерге вакытта мин инде аны башта бер 100 кат тыңлап, ул чынлап та минем күңелемне шиметеп алам. Шундан соң гына мин ул җырны алам дигәндәй. Ретро җырларга килгәндә дә, халык җырларына килгәндә дә, ул бит бөтен җырлар да синең репертуарыңа керә алмый. Менә ул сиңа туры килми инде бөтен җырларда. Мәсәлән, шул ук Әлфия апаның, шул ук Хәмдүнә апаның кайбер җырлары да миңа туры килми. Мин аларны алай ук башкара алмыйм. Гомумән, менә тормыш күңел халәтенә туры килми алар, шулай бит. Алар синең тавыш белән ничектер ачыла алмыйлар. Шуңа күрә син үз тавышыңа, үз тембрыңа, үз халәтеңә барсына да карап җырда сайлый белергә тиешсең дип уйлыйм. Һәм инде шуннан чыгып, менә хәзерге вакытта минем һәр җырланган җырым үземә якын. Аның эстрада җырымы, халык җырымы, лирикмы, күңеллеме, шуңа күрә барсын да яратам. Менә сине әйтешкә, менә синең исемеңне атауга мин ничектер күңелемә туган як, туган җир, менә шундый ассоциация барлыкка килә. Бу дөрес ассоциация. Менә әйе, элек тә хәзер дә инде Зәйнәп апада да менә шулай, Зәйнәп апа Фәрхетдинова җырларын тыңлаганда шулай буладыр. Һәм менә синең дә, димәк инде менә бу ниндидер үзеңә ничектер туган як темасын якынрак итү теләге бармы синдә? Әлбәттә бар. Мин гомумән үзем дә патриот. Мин ничектер теге юк дип әйтергә ярамый әлбәттә, ләкин булмас дип әйтергә ярамый, ләкин мин чынлап та үз илемне, үз Татарстанымны
әтиәнемне, авылымны бик яратам һәм мин теге шундый патриот, тугры кеше дигәндәй, Казанымнан бер кая да китәсем килми, гәрчә мин чит илләрдә йөрергә яратсам да шулай бит, барып кайтырга гына. Менә бу барысы да инде әлбәттә җырларда да чагыладыр дип уйлыйм. Шуңа да игътибар иттем әле, Зарина, синең бик күп җырларының ки авторы безнең яраткан, танылган композиторыбыз Фәрит Хатыйповның икән. Менә бу дуслык җипләре ничек туды? Бу дуслык җепләре шулай ук балачактан килә. Менә теге тормыш инде шулай ук ялгыш кына балачакта бер Сабантуйда күрештек тә без Фәрит абый, Рабига апа белән тормыш иптәше. Һәм шуннан дуслашып киттек. Гаилә дуслары да идек. Әти-әниләр белән дә минем аларга килгәнем бар. Һәм менә берничә ел элек шу шәһәр белән авыл арасы алдыннан ул миңа шалтыратты да әрләде башта. Нишләп югалдың, нишләп бердә килмисең? Миндә күпме җырлар ята, әйдә кил дигәчтен килдем һәм менә аның ниндидер җиңел кулы белән башланып китте бит. Хәзер инде шәһәр белән авылда, Үрмәгөл дә аның җырлары, мин аларны хәтта оялмыйча хит булган җырлар дип әйтә алам. Әйе. Менә чынлап та син әйтә башладың, Үрмәгөл дип аталган җырыңа күптән түгел генә клип төшердең, бик матур клип. Һәм әле без сине анда уңган хуҗабикә итеп тә күрдек. Һәм бу чынлап та шулай, чөнки син авылга кайтсаң, без инде сине гел карап барабыз социаль челтәрләрдә, гел бакчада булсынмы, өйдә булсынмы, һаман нәрсәдер эшләтәләр бит Айзилә. Эшләтәләрме? Авылга кайткач тик тору юк, эшләтәләр. Юк, дөресен әйткәндә, менә син әйттең бит инде теге ниндидер туган якка тартыла торган кеше дип. Чынлап та мин авылга кайтсам, бөтен дөньямны онытып, бакчага чыгып китә алам. Мин аннан рәхәтлек кенә алам, дөресен әйткәндә. Ниндидер эш инде хәзер дип кайту түгел авылга. Гомумән анда күпме көне буе эшләп килсәң дә, син анда ниндидер энергия белән тулыланып киләсең. Шуңа күрә белмим инде эшчәнлек тә бардыр инде ансы. Менә шушы сүзләрең безнең инде экраннар аша барлык яшьләре безгә дә килеп ирешсен, һәм инде алар да менә синең шушы ничек дип әйтим, шу күтәренке рухың белән, менә шушы энергияң белән тулыланып, рәхәтләнеп, дәртләнеп өйдә эшләсеннәр иде. Шундый теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт, Зарина, бүгенге иртәңне безнең белән башлаганың өчен, һәм инде сиңа алга таба да зурдан-зур уңышлар, яңа үрләр теләп калабыз. Зур рәхмәт Айзилә чакырганыгыз өчен, бик зур рәхмәт. Сезгә дә зур уңышлар. Иң мөһиме, иҗат чишмәң һичкайчан саекмасын. Һәм без синнән тагын матур җырлар, дәртле җырлар, популяр җырлар, хит җырлар көтеп калабыз. Зур рәхмәт. Амин. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашабыз. Иртәгә Россия 1 каналында, иртәнге сәгать 9-да Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе әзерләгән милли тапшыруларны карарга онытмагыз.